Ну, Зөлфәт, бір тик тұрмас болдың енді сен, Дуслық ол бір-біріңні аңлау, һәм бір-біріңе ярдәм итү. Қызғаныш, язмыш безнең арабыздан иң якын дусларыбызны алып китеп сыный. Минем әле һаман да менә талантлы җырчыбызны, композиторыбызны, Айгөл Исмагилованы югалтуыбызга ышанасы килми. Менә бүген дә Айгөл үзе язган җырын мин аның якты истәлегенә багышлыйм.